Olası Tufan mümkün bulsa hayırlı günler barağızga da. Biz Tinçurin Teatrında İdegay Dastanı sahneleştirүү оңайынан шушы түгәрәк өстәлгә җыелдык. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итү оңайынан бирелгән грантка сәхнәләштерелгән иде. Аның режиссеры безнең белән Туфан Риф улы Имаметдинов. Бу спектакль чыкканнан соң билгеле бер бәхәсләр булды. Шул сәбәпле без менә җыелышып сөйләшергә булдык бу спектакль хакында һәм бу дастанның куелышы хакында. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Безнең түгәрәк өстәл онлайн форматта бара. YouTube'та һәм ВКонтактеда. Рамил Шыңгызулы Төхфәтуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты. Идегәй спектакленең Камал театры куелышында Норадым ролен башкарган актер буларак да билгеле. Һәм Илнур Мидхат улы Миргалиев, Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының Мир Касым Усманов исемендәге Алтын Урда һәм татар ханлыкларын тикшерүләр үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты, Рауза Рифкат кызы Солтанова, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының бүлек мөдире, сәнгать фәннәре докторы, Миләүшә Мөхәммәтҗан кызы Хабетдинова, әдәбият галиме, филология фәннәре кандидаты, Нәкый сәнбәт мирасын өйрәнүче әдәбиятчы Халим, Фәнзилә Хаким кызы Җәүһәрова, филология фәннәре кандидаты, фольклорчы галим, Дамир Мәүләви улы Исхаков, тарих фәннәре докторы, Туган җир журналы баш мөхәррире,
Рузиля Мухамматова һәм Татар-Информ мәгълүмат агентлыгының Татар редакциясе мәдәният күзәтүчесе һәм мин Рамис Латыйпов Татар-Информ мәгълүмат агентлыгының Татар редакциясе һәм интертат сайты баш мөхәррире. Фикер алышуга без язучы Галимҗан Гыйльмановны да чакырган идек, әмма ул килә алмады. Шул сәбәпле менә без аның фикерләрен генә тыңларбыз видео форматта, чөнки аның әйткән фикерләре бар. Birinci итеп Дамир Мәүләви улы, мин сездән сорамакчы идем. Менә сезгә ошадымы бу спектакль һәм сез не без консультант бу спектакльнең консультанты буларак та беләбез. Микрофонны ялга. Консультант булган дисәгез, ул бик артырып җибәрә була. Мин кирип артистлар алдында бер чыгыш ясадым, аңлатып, нәрсә икәнлеге турында. Шуның белән минем консультация хезмәте бетте. Идегәй дастаны турында сөйләшкәндә, ул бик зур катылышлар буларак, аны сәгатьләр буенча сөйләп аңлатырга мөмкин булыр иде. Бу эшне без башкара алмадык инде. Әмма бәхескә каршы мин үзем чыгарып өлгердем. Туган җир журналында тарихи дастаннарга анализ, тарихи чыганак буларак, шуңа күрә теләгән кеше аны кирип карый ала иде. Булай инде әйтәм, мин теге гади тамашачы буларак спектакльне кирип карадым. Икенче көнне башланганнан соң спектакль миңа ошады. Ошады дигәч, аның кимчелекле яклары юк дигән сүз түгел. Кимчелекле яклары да булды. Ул турыда аерып сөйләшергә мөмкин. Ләкин беренче чиратта мин игътибар итәргә тәкъдим итәм. Монда нинди зур гына вакытлар үткәннән соң шушы Тинчурин театры коллективы бу эшкә алынды. Һәм шартлар гади булмауга карамастан аны булар алганча йөреп чыктылар. Шуңа күрә аларга без рәхмәтле булырга тиешбез. Инде теге тәнкыйть итүчеләр күп булыр дип уйлыйм, чөнки бездә татарда тәнкыйтьне бик яраталар. Тапты тәнкыйтьләргә мөмкиннәр. Шуңа күрә мин артистларга тәкъдим итәм, режиссерга да тәнкыйтькә бик игътибар итмәскә, шул юл белән барырга, әмма кирәк булган нәрсәләрне истә тотып үзгәртергә. Рәхмәт. Һәм без менә тагын бер тарихчыга сүз бирик. Ул үзенең фикерен дә белдергән иде безгә. Илнур Митхәтовна. Шакырганыгыз өчен рәхмәт. Мин ул көнне спектакль беренче көнне карадым. Һәм чыгу белән анда журналистлар да булды. Шунда ук фикеремне дә әйттем. Дамир абый йомшак кына әйтте инде, менә тәнкидкә игътибар итмәскә ничек тәнкидкә игътибар итәргә кирәк, чөнки бу бит безнең классик әсәр, халкыбызның, тарихыбызның асылы. Мин инде карт кеше, шуңа күрә мин йомшак сөйләргә. Юк, аңлыйм. Ну тәнкидне игътибар итмәсәк, әгәр дә бу бит тәнкид бетереп ыргыту өчен сөйләмибез, яхшыртыр өчен. Мин шуны менә кабатлап та әйтәм инде. Безнең халык барыбер идегәй бу дастаннарны ниндидер бер күләмдә булса да барыбер белә. Ягъни тамашачы әзерлекле дип әйтәсем килә. Иң әзеннән нәрсәләрне булса да белә, менә ул ишеткән, алар турында языла, менә Дамир абый үзе дә әйтте, мәкалә чыгарып өлгердем дип. Менә китаплар да бар, без дә яздык, минем дә фәнни китаплар алар буенча бар. Шуңа күрә бу әсәрне тәнкид итәбез икән, димәк ки без яхшы ният белән чыгып әйтәсез, мин шуңа тукталасым килә. Әлбәттә, артистларны тәнкид итмибез, чөнки артистлар бирелеп уйнады, миңа да ошады артистларның уйнаулары, әмма кайсы бер образларны, мәсәлән, ачулары миңа җитмәде, чынлап та, мәсәлән, башыннан башласак инде ханбикә түгел иде инде ул анда, ул ниндидер бөтерелеп йөри торган бер гафу итегез, бер шундыйрак хатын-кыз кебек, әмма тарихтан бит беләбез. Алтын Урдада мин әле Дамир абыйның сөйләгән лекциясын күрдем, язган мәкаләсен дә беләм, аларны да ачкан әйтәсем килә. Менә ханнарның, ханбикәләр, алар гади кешеләр түгел, алар зур кланнарның кызлары, алар идара итә, аларның яннарында шымчылары да бар. Ханбикә әйтүе бу символик мәсьәлә булса да, һәм алай теге җитдиятсезгә төшереп, гайбәт шикелленә төшерелгән кебек килеп чыкты. Икенчесе Туктамыш чынлап та зур хан, Алтын Урданы берләштерү, аны аякта тотыр өчен эшләгән. Ә монда ул ничектер менә җыри инде уктан атан итәм, мин образны ханны күрә алмадым анда, ул ниндидер менә шундый кебек. Аннан соң иң күңелле кырганы
Менә Идел Болгарны җимерде дип әйтә. Дастан буенча менә төрле версиялары бар, шунда бар дигән менә Туфан белән дә зрак сөйләшкәндә әйтте. Юк андый нәрсә, Болгарны бер дастанның бер вариантында да Болгар җирне Туктамыш җибәрде дигән юк. Монда татар версиясында менә урыс княжы килеп җимерде дигәнне әйтә. Әгәр дә карыйсыз килсә, 163-нче бит менә монда. Аннан соң Аксак Тимур, ул мәсьәләгә килгәндә, мәсәлән, мин фикеремне әйттем, инде ул ниндидер бер чынлап та йомшак бабай кебек, ул бит дөньяны тетрәндереп торган, Тимур каршына иң көчлеләр генә чыга алган. Руи Гонсалес Клавих әйтә, Тимур каршына иң беренчеләрдән чыга иде Токтамыш. Чөнки ул вакытның иң көчле ханнары, иң зур ханнары. Ул бер үзе генә чыкмый әле, Ибн Тагрибирдинның аңлатуына күрә, бу беренче 1391 сугышыннан соң 6 ел белән берлек корат Тимурга каршы. Һәм Идел Алтын Урдага да килә, кем булып? Яулап алырга килә. Хәтта монда да, мәсәлән, Идегей дастанында да күрәбез, койрычакны калдыра, койрычакны әле Идегей аягыннан тотып атып бәреп үтерә, әйме? Менә буларны бит биргән дастанда әйтик. Монда килеп чык, Идегей аңа юл күрсәтүче генә. Шунында Идегей бер зур роль уйнамаган. Әле 1391-га кадәрле Токтамышның ярлыгында, ягайлыгы әйтелгәндә, анда Идегей кебек берне җибәрделәр, менә аның лживыйны, теле фәлән дип әйтә. Ул вакытта Бикбулат дигән Шыңгызыйлар нәселеннән, Токтамышның якын туган нәселеннән без аңлаганым кадәрле. Инде ул үзен хан итеп тоткан була, соңыннан Тимурилар әсәрләрендә дә Муиза Ансапта, мәсәлән, ул турыда әйтелә. Шуңа күрә менә буларны Токтамыш соңына үтереп бетергәч, менә бу каршы чыкканнар Идегей өскә калкып чыга чынлап та. Соңыннан әлбәттә Алтын Урда өчен дә көрәшеп карый, башка төрле периодта күрә кирәк. Узун сөйләп башлам. Туктатыгыз әгәр ни булса. Менә бу мәсьәләдә мин нәрсә әйтәсем килә, менә Самарда Александр Назаров бу Кондурча сугышы буенча бик каты активлар, 1-2 көнлек кенә Самар радиосында чыкты. Миңа да шалтыратты, сездән рус вариантын да алган әйме? Ул Алтын Урда форумына килде, монда Татарстан югары идарәләре белән дә күреште, Кара Пулатны китерергә диде. Ул миңа бер сорау бирде, Илнур диде, мин аңламыйм диде. Сез 1 ел буе көрәштегез Самар өлкәсендә Тамерланга хәйкәл куйдырмаска, аннан соң Кара Пулатта күрсәттегез Тамерларның нинди икәнен, хәзер Идегейдә килеп чыкты, ул яхшы икән, ул булышырга килгән Идегейгә. Мин тарихчы буларак та, татар кешесе буларак та, мин бу әйберне кабул итә алмыйм, тарихыбызны бозу. Бу булай ярамый. Бу шекелдә бу әйберләр минемчә төзәтелергә тиеш. Бу классик әйбергә. Мин режиссерларны да хөрмәт итәм, теге үзенең версиясе, үзенең күзаллавы. Бүгенге көн төрле әйбердә теге зинһар өчен проблема юк. Әмма классик әйберләрдә тарихыбызда язылган. Аннан соң карагыз, Тарих институты кебек зур бер оешма бар. 7 томлыгы бар. Иалида әсәрләр бар. Әйме? Инде Накисәмбәт буенча күпме язылган әйберләр. Авырмы бу әйберләрне карарга? Мин икенче консультантны килмәне карадым, анда гыйлем юк бит, гафу итегез. Шуңа күрә минем тәкъдим бу әйбердә үзгәрешләр кертергә. Мен тагын бер фикерне генә әйтсәм ярыймы? 750 еллыкны буенча Алтын Урда буенча форум үткәргәндә 2019 елда без Камал театрына тәкъдим белән хат яздык, зур хат яздык. Идегей дастанын кире кайтарып бул, мен аны караган идем. Рамил әфәндәннән Нурадын уйнаган идем. Монда Нурадын, мәсәлән, сюжетлар өчен фикерне әйтермен. Нурадын да юк әле монда. Рамил Шыңгызулына сөз берик. Менә сезнең роль монда юк иде, сез ничек кабул итәсез? Вакыйга буларак бик җылы кабул иттем, мен аны Туфанның үзенә дә әйттем, чөнки әле алдан да без аны көтеп тордык. Әлбәттә, тарихи эпос шундай дастаннарыбызны сәхнәләштерү, ул 90-нчы елдан бирле әле режиссерлардан тотынганы юк. Шуңа күрә мин алдан аңа үземнең җылы сүзләремне җиткердем. Монда икенче әйбер белән бутарга ярамый, чөнки бу әдәби тәнкыйть түгел безнең. Без спектакль буларак әйтәбез. Чөнки режиссерның эшенә әлбәттә безнең ничек дип әйтәм, тыгылырга хакыбыз юк. Аның формаларына ничек ул таба, ул артистлар белән эшләвенә без интеллектләр генә белдерә алабыз. Аны әлбәттә режиссер карамаганы бөтенесе. Ләкин билгеле булганча без бүгенге көндә нәрсә белән кызганычка каршы очрашабыз. Бүгенге көндә тарихи яктан белемсезлек, ул инде мәсәлән әдәби әсәр булып мустакил торганда, бу хакта беркем дә бәхәсләшмәде. Бәхәсләшсә дә бары тик галимнәр арасында. Спектакль театрының
көче шул кадәр зур ки, ул инде күпрәктә бөтен нәрсәне һәм күп халык карагач, без инде борчылабыз. Нинди режиссер акцентлар куя? Чөнки бу әсәрдә төрле акцентлар куярга була бит. Мәсәлән, ул шулай карар кылды икән, ул тарихи вакыйгалардан җырак икән, димәк ул нидер ирекле рәвештә интерпретацияләр белән шөгыльләнә. Ул безнең өчен файдалы түгел. Мәсәлән, Туфанга әйткән идем, менә ул безнең тарихта бар, соңрак инде ул Шагали да шулай үкенә, Казанны яулап алганнан соң үзенең үләр алдына монда нәрсә риваят яза, үкенә, алдадылар фәлән дип. Анда да без Дастаныбызда да бит анда безнең Идегәйнең үкенү хисләре белән яңраткан монологы бар. Мин үз кулым белән илемне җимердем дип. Аның бөтен фаҗигасы да шунда ки, ул бит инде каһарман буларак да кабул итәргә була, ләкин бу очракта каһарман ул узурпатор. Ул чит гаскәрләрне кертеп, үзебезнең әйтик бишегебезне җимергән, Алтын Урданы җимергән кеше ул Аксак Тимер. Димәк, ул кеше кулы белән безнең җирне тарата, бетерә. Инде ул әгәр дә ахыр спектакль ахырында шундый зур монолог укып, мәсәлән, үкенү хисләре белән, ул вакытта ул бәхетсез каһарман була. Ләкин ул шип тигәндә каһарманны без күз алдына китерәбез, ил өчен нидер тырышкан. Бу бит илне тырышып җимерә. Шуңа күрә ул тискәре каһарман, ләкин каһарман үкенү белән ул фаҗигали каһарман. Мин шуңа күрә сезгә ни бирдем киңәшемне, әгәр дә алай булса, без әйтербез, менә илеңне сатма, илеңә кул сузма, дошманнар белән берләшеп үзеңнең низаклары оештырма үз илеңдә. Бу бит бик символик мәгънәләргә ия әсәр. Безнең тарихыбыз дәвам итә. Һәм бүгенге көндә мин әйткәнемчә, әгәр дә без тарихи яктан безнең яшьләребез бөтенләй надан дип әйтәс килми, ләкин шуңа якын. Шуңа күрә безнең монда театрның сәхнәдә куелган тарихи әсәрләребез әлбәттә дөреслеккә һәм үзебезнең файдага эшләргә тиеш. Рәхмәт. Без Миләүшә Мөхәммәтҗан кызына сүз бирик инде. Әле башта видеоны карыйсызмы әле? Консультантның видеосын. Глеб, запусти, пожалуйста, видео. Видеоның нейін аңлатып алабызмы видеоның? Бу Тинчурин театрында Идергәйгә әзерлек барышында Ачык университет чыккан вакытлар, атласыйлар. Идегәй кирәк булды. Мин нәшриятта эшлим. Матур әдәбият редакциясе мөдире. Идегәйне табырга кирәк куямдыр. Накыяга бирмәде. Шуңа дип куйык. Накыяганың бар әзер Идегәйе бар бит инде. Бирмәде. Бик нык ялындык, сорадык, барып бирдек. Сатып алырга булдык, ләкин барып чыкмады инде. Шундыйрак заманнар бар иде. Әйе. Һәм шуннан соң инде Мөхәммәдиев мине чакырып әйтте, мин инде арабист буларак, араб телен белгән кеше буларак, син бар фондларга ничә анда вариант бар, алып карап укып, танышып, бер ни алып кайт. 2 ай вакыт бирде инде миңа. Менә шу 2 ай эчендә 40 вариант карап, 40 вариантны карап чыгып, шушы җыентыкны алып кайттым нәшриятка, шуңа бик тиз басып чыкты. Менә шундый чын мәгънәсендә бер караганда фәнни вариант, чөнки бөтен студияның булган текстлар, чөнки Накыяга да бик күп язылган, үзе язган, күп ишекләрне үзе үткәргән ул. Монда бернинди юлда кирмәгән, шул вариантлардан җыелган вариант, бу җыелма вариант. Тарихи шәхсәнең бик катлы улы. Кем ничек карый, ничек бәяли, инде контекстта. Шуңа күрә кемдер аны бәйгә итә, кемдер итә, ләкин бер генә җиңүгә ирешмәгән кеше инде ул тарихта, шулай кала ул. Ләкин фигура бик зур. Ажиотаж бик күп тора ул. Тарихта, чөнки ул әле Аксак Тимердә, әле Туктанышта, әле Көнбатышта каядыр. Менә шулай йөри торган кеше ул. Шуңа күрә аның тарих шәхсенең роле зур. Шулай да шуңа да карамастан шактый җиңелүләргә нигә тап булган кеше инде ул. Монда төп герой бар, дөт әйткәндә Туктамыш. Чөнки Туктамыш кирәсендә бара. Туктамыш белән Идегәй, Туктамыш белән Аксак Тимер һәм башкалар. Туктамыш кем ул? Туктамыш ул Казанның беренче ханы. Шулай белән кабул итәбез хәзер. Һәм Алтын Урданың соңгы ханы. Алтын Урданы җимергән кеше ул. Бер караганда. Һәм турайтып Казан ханлыгына кире утырган кеше. Ләкин Казан ханлыгына әзер кире утыра ул. Анда инде юшкан була. Шулай ук бик каршылыклы герой. Чөнки ул 2 зур сугыш оештыра Аксак Тимер белән. Икесендә дә җиңелә.
тоқтамыш сетке ул Шыңғыз нәселінен. Шуңа күрә бүтін ханарда Шыңғыз нәселінен бұларға тиешпейтінді. Не үшін біз мамайны әмбер деп кенейті, біз мамай ханны. Чөнки ул хан бола алмай. Бұл жерде тоқтамыш үшін хан. Шуңа күрә аны қойырға тиеш болалар Қазанға. Башқа хандар жоқ. Қазан ханы итебінде. Шуңа күрә менә шушындай бик катлы тарихи ситуациялардағы геройлар менә монда сезгә аны бирергә кирәк әлбәттә буларның барысында. Бик зур шәхесләр алар үзләре заманнары өчен. Ләкин инде әйтүемчә бик зур фаҗигаләргә алып килгән кешеләр дә инде. Татар не шул татар барышын дип әйтгәндә татар тарихын. Менә соңгы сугышында ул 200 мең гаскәр белән каршы тора. Аксак Тимергә җиңелә. Бу инде хәзерге шул таныш тирәләре. Хыянат та җиңелә. Хыянат итәләр төмәннәре. Беренче төмән бик кешелек гаскәрләр. Таныш белән Ая, анда нигездә шулай гына бара. Монда идегәй ул үзенең берничә 10 мең кешесе белән ул тегендә монда гына йөри торган кеше. Шундыйрак ул теге төп алышка керми ул бер вакытта да. Бу шарыкта килә ул 50 мең гаскәр белән менә әйтелгәндә 50 мең гаскәр дип. Аны 50 мең булмаган диләр инде. Башта китә ул арттан инде Аксак Тимер килә. Әле без бит рәсми тарих дип әйтәбез. Рәсми тарих кадашына бит. Мин рәсми тарих буенча сөйлим. Легендаларда кочагында дөресрәк тә була. Әле ул чынлап та халыкның лидеры булганда. Менә ансын ул бит калмаган шушы нерне кылган, соннарны кылган. Ләкин бик кеше шәхес булган инде факт. Чөнки мондый дастаннарны булай гына чыгармыйлар. Халык чыгармый. Теге уйлап яки анда әйтеп анда ничәләр буыннан буынга. Мин синең вариантны карап чыктым. Илемнең вариантны. Минем бу партиянкада калган вариант. Менә шуның буенча бүтән әсәрен 5 минутта укып чыгып була. Сюжет барышы менә шулай. Каршылыклар ни. Карап чыктым. Бүтән әсәрдә шауды. Принципта ул дөрес әйберендә ул логикасының дөрес бара. Бер генә сүзем бар. Хәтта беренче сүзем бар. Менә Нурадын. Нурадын сезгә керми инде. Кем төзегәндер текстны әйтермен. Син Нурадын бит принципиальный образ. Бәлки аны белмим ахырдан бәлки кертмәсәгез дә була инде. Просто халык кайбер халыкның күңелендә калырга мөмкин. Нурадынны беләләр. Нурадын бик зур фигура инде. Менә шул гына акылган бөтен яклап та ни? Янәкә кирәгенде. Янәкә анда сезнең мотор бизгән кеше. Ансы нормально. Үлми улар я. Ул көнбатышка табан китә анда ул. Анда ул шүттен янда әле Польша князьләре белән анда да булышып бит ничектер йөрәр ул. Монда бер бандит. Ну, ибет бандит. Халыкның күңелендә кала торган булгач, ул инде бөек бандит. Монда бик нык көчле Нугай дөньясы. Татар дигән әйбер бик юк, бер икән урында гына итомыз кылып кенә әйтелә. Мангыт татарлары дип кенә җибәрә, туктамыш. Нугайлар көчле, Нугайның көчле вакытлары, чөнки гомумән менә ул Казан уешып ята бит анда. Казан уеша, Казанда тик синдикә вакытлары бит. Билер деген шәһәр. Бар инде, алар бар. Безнеке бар еш кем коямыз инде ул. Анда Булгарда әйтелә. Булгарда бар. Барында әйтеләләр алар. Ну, шул чор бит инде. Уже Булгар качаннан бара уже анда. Глеб, останови, пожалуйста. 10 гасырлардан килә. 11 Шурин театрында идегәй әзерлек башында Ашык университет проекты кысаларда лекциялар үткәрелгән. Әлеге лекцияларны Галим Дамир Исхаков һәм язучы Галим Җанхилманов үткәргән. Артистларга һәм режиссерга алар идегәй турында сөйләгәннәр. Редакция Ашык университетына мөрәҗәгать итеп шушы лекцияларны алды. Тиздән алар Ашык университет платформасында булачак дип аңлаттылар. Әлегә видеодан кадрларга менә шушы кадрлар инде. Мындай материалны куярга ярамый. Ашык ресурсларга, яшьләргә. Чөнки бу мин менә моны хәзер милли фаҗига дип кабул итәм. Һәм бу хурлык, бу дәрәҗәдә без үзебезнең алтын урда тарихын яшьләргә җиткерсәк, хата белән. Нәрсәдән көтәбез без? Хәзер монда мин театрны аңладым, ни өчен шундый буталчык концепциялар туганын. Бер әйтәсем килә. Мин инде кысылмадым бу спектакль әзерләүгә, ләкин форсаттан файдаланып, яңадан рәхмәт әйтәсем килә. Коллектив зур батырлык ясады.
Нақи Сәмбәтнең исемен афишаға қойтардым. Әмма ләкин программаны ашқаш премьера вақытында мен яңадан хотаға тап булдым. Дастанның 500 еллыгы, Дуслар 40-нчы елда 500 еллыгы дигән мәкаләләр обкомның документлары чыкты. Бүгенге көндә датабызны әйдәгез. Дөрестлек. То есть, менә бу әйберне төзлегән кеше, мин инде аңлыйм, Дамир абый буны эшләмәс иде, ул тарихчы. Мин аның белән аралаштым, аның берничә роликларын YouTube'та карадым. Ул инде күптән Идегәй турында чыгыш ясый. Бу видимо менә бу икенче фәнни җитәкче тарафыннан әзерләнгән материал. Яшьләрне бутаган. Һәм инде мин инде Тояны нуктасына Галимҗан абый килер дип көткән идем, килмәде. Менә икенче тапыр килдем һәм менә бүген беренче тапыр күрсәтәм сезгә. Менә бу папка Нақи Сәмбәтнең беренче варианты Идегәйнең журнал варианты. Кул куйган варианты. Кул язма, мен выставкага, театрга бүләк иттем, күрсәттем. Сүзләр чыккач, чөнки театрга һөҗүм башланган. Менә бу икенче папка. Менә монда кул язма, именно кул язма, печатный вариант түгел. Нақи Сәмбәтнең ияле өчен Идегәй комиссиясы заказы буенча, Мәскәү Язучылар союзы заказы буенча ясалган икенче варианты. Хәзер миңа инде әйттеләр, спектакль әзерләнгәндә ни өчен менә афишага исеменде дип, Миләүшә дөрес әйтмәй, суд документларын күрсәтсен, Исәнбәт 4 судны проиграл дип. Менә мин хәзер алып килдем сезгә Куйбышев судының суд документларын. Һәм шул суд документларын мин алдым һәм күргәзмәгә керттем. Ияли вариантын куйган нинди белгечләр кем икәнен. Менә бу суд документында Раслапчыга безнең Верховный судны юк итү һәм Нақи Сәмбәтнең автор хукуклары. Менә хәзер мин Галимҗан Гилмановның версиясын тыңладым. Нақи Сәмбәткә акча түли бездә дип баш тартты дип. Нақи Сәмбәт үзенең судка булган мөрәҗәгатендә минем җыйнамага бернинди төзәтүләр кертмәскә, цензуралы вариантны бастырмаска, обком караган, алтын урдага карый торган вариантны бастырга дип, чөнки гласность, перестройка шотланды галим. Бит гомерен башлады бу Идегәйгә. Һәм үзенең фәнни комментарийларына кул тидермәскә дип, фәнни мәкаләсе белән. Ул бит фәнни мәкалә ике вариантта, башкорт дастаны өчен һәм татар варианты өчен язылган. Мин хәзер тыңлыйм. Безнең бу дастанның төп герое, төп каһарманы Туктамыш. Бу нинди фәнни институтлар раслаган концепция. Безнең бар дәүләтнең, республиканың дәүләтенең ике институты. Берсе менә монда представитель Тарих институты утыра, һәм безнең хәзер татар әдәбияты тарихы чыкты. Һәм шунда Идегәй дастанының концепциясын ялгышмасам Марсель Бакиров эшләп чыкты. Ул инде безнең күренекле галим. Менә бу версия ничек инде хәзер безнең артистларга ирештерелгән? Һәм без моны хәзер дәүләт акчасына Рамил абый ачык платформага куеп, безнең балаларның аңын хәзер булгатабыз. Менә бу наданлыкны туктатырга кирәк. Менә шуннан ирексездән минем менә бер чыган әйбер. Миңа спектакль шаган якларында мин инде әйтеп чыктым. Музыка бизәлеше, хореография ягыннан матур ачышлар бар. Ләкин төп әйбер мин укытучы. Менә безнең театрга килде тамашачы һәм ул бер җимлә белән бу әсәрнең эчтәлеген аңларга тиеш. Бер җимлә белән, вектор. Мин беләм дастанның максатын. Ләкин мин театрда ушалу темасын күрдем. Ул безнең төрки дастаннарда беренче урында тормый. Безнең ил өчен каһарман яши, илне төзи, илгә һөҗүм ясаса, үлә һәм аны фаш итәләр. Мин бу әйбергә шок каткан идем, ләкин мин лекцияны күргәч, мин аңлыйм, кайдан җирлек тапкан мондай фикер йөртүгә безнең Туфан. Икенчедән мине борчыган әйбер, һәм мин иде кулымны тыктым, гафу үтенәм Туфан алдында. Беренче көнне бит безнең комментарийлар өстә барды. Мин бүгенгә кадәр Идегәйне русча рәтләп укымаганмын икән, бу ачылды. Туфанның менә бу текстларын күргәч, мин шок каттым, бу нинди татарофобский текстлар дип аптырап киттем мин бу әйберне күргәч. Өйгә кайтып, мин тәрҗемәне чагыштыра башладым һәм шок каттым. Галимҗан Гилмановның эше, менә ул хәзер үзе әйтте, мин төзәттем дип, Исәнбәтнең вариантларын җыйма текстын. Шунда булган юк ителгән бөтен Исәнбәтнең комментарийлары һәм ялгыш концепциялар кертелгән булып чыга.
Һәм без шуның өчен Нагульный татар дип зур хәрефләр белән тамашачыга хәзер татарофобский текст әйләндерәбез. Һәм шүпләп шундый текстлар кергән сценарийга мин шок каттым. Алар бөтен зур әсәрдә алай җипкә салынмаган. Нәрсәдән килеп чыккан ул? Иң кызыгы нәрсә? Туфанның татарча яңгыраган җимләләрдә сәхнәдән татар дигән сүзе дә яңгырамый. Ә тәрҗемәдә чыкты менә бу әйбер. Мин шуның өчен Айсылу Галиевага шалтыратып, тендер буенча у акча алган, получается. Мин аңа әйттем, син нәрсә? Татарга каршы тәрҗемә төзегәнсез? Һәм шуны хәзер тамашачыны сез настраивать итәсез. Тем более, миңа хәзер хатлар килде. 40 ел яшәгән Казанда музыка белгечләре, әдәбият белгечләре, сез татарга каршы спектакль чыгардыгыз дип, алар русча тыңлаганнар. Мин әле русча тыңламадым, какшыкны. Менә бу текстны хәзер экспертизага без татарга карарга тиешбез. Нинди мәгълүмат без татар турында таратабыз бу спектакль аркылы? Чит милләт вәкилләре дә менә моны шулай итеп кабул иткәннәр. Сез үзегезне рәнҗетәсез дип. Фәнни комментарийсыз мондай җөмләләрне, менә шул Кутлыкый турында Исәнбәтнең бер абзац комментарий. Ни өчен Нагульный татарин дип әйтә торган. Менә мин аны алып килдем сезгә, менә папка белән күрсәтә алам Исәнбәтнең вариантын. Менә монда инде гарәпчә булсын, монда кириллицада. А бу әсәргә кермәгән һәм хәзерге балалар утыралар куакшыган Нагульный татарин дип тыңлап, һәм бу концепция үстерелә спектакльдә. Безнең Монда гафу итегез. Галимҗан Гилмановның шәүләсе миңа төшмәсен, шуңа мен сүзне әйтеп шулдыра алмыйм. Кызганча каршы, юк, минем бит сөйләгән сүзләр барысалар интернетта бар, кирип карый алар. Шуңа күрә мин монда бер генә ялгышма, просто оговорка. Башкасын мин кул куеп бүген дә шуны сөйләр идем. Кызганча каршы Галимҗан бер вакытта тарихчы булган юк, шуңа күрә ялгышлары бик зур булды да, хәтта монда сөйләгән сүзләрендә дә монда инде тарихчылар моны шунда тәнкыйть башлыйлар. Менә бер генә әйбер әйтәм, ни өчен тарихи караш кирәк? Һәм ни өчен менә ялгыш килеп чыга? Мәсәлән, Галимҗан монда Нуретдин фигурасына тукталды да, аны төшереп калдыруда күренеп тора аның гаебе бар икәнлеген. Әмма ул чынлыкта бер ачкыч ключевой фигураларның берсе. Хәтта тарих чыганакларда бар, әти сөйләгәннән соң ул Башкортстан җирендә үлә. Аның бәкләре, аның үле гәүдәсен алып кайталар кайдыр Сарайчык ягына. Юлда атлары үлә. Һәм шул бәкләрнең берсе үз эчендә күтәреп кайта аны. Ул менә шулай трагик рәвештә үлә. Бу татар чыганагында бар, аның турында мәгълүматлар. Менә булай караган вакытта, әгәр дә дастанны укысагыз, анда бит бик кызык әйберләр бар. Алтын Орданың җибәрелгән вакыты турында ул. Нуретдин бит Алтын Орда тәхтенә хан булып утырасы килә. Менә ул бик кызык нәрсә, чөнки бу вакытта инде Шыңгызларның роле төшеп бара торган булган. Мәсәлән, Аксак Тимердә үзе шундый хөкем итә, бер янында бер Шыңгызый булса да кашып кына утыра торган. Менә бит Идегәй элеккеге теге дәвр шәхсе буларак ул аңа рөхсәт бирми бу әйберне. Димәк, монда бик зур ишке конфликт бара. Бу нәкъ менә дәүләтнең яңа кыяфәткә керергә тырышып, җимерелеп барган әйберне тасвирламасы. Менә шул бик кызык сюжет төшеп калган монда, ул кирәк иде. Бер әйбер тагын мин инде менә кушып әйтәм дә, менә Галимҗан Гилманов хәзер үзенә җавапы калды, чөнки ул сценарийны мин карадым дип раслап чыкты безнең алдыбызда. Мин сценарийны менә чагыштырып өйгә кайткач, чөнки инде телдән теге беләм бит инде. Нәрсәгә тап булдым? Нурадын сүзе спектакльдә Идегәй исеменнән әйтелә. Менә моны ярар Туфан моны татар телен әйбәт камил белмәгән килеш моның монологын дөрес укымыйчы кертсә дә, җыюнама текстны 2 айда төзегән кеше сүзләрне бутарга мөмкинме? Бу бит шок котыргыч, бу бит бик иң мөһим, чөнки Идегәй малайына юл күрсәтми, чөнки ул әле тәхетнә утырган тәрбияләнмәгән ул кеше, тәрбияләнмәгән ул дәрәҗәдә. Һәм без менә мондай бутаучы китте безнең текстта киткән бутаучы. Менә Айсылу Галиевадан сорыйбыз моны хәзер Галимҗан Гилмановтан. Сөз бирмәдек. Әйтегез инде үз фикерегезне. Микрофонга бас. Сүз түгел, монда әңгәмә. Билгеле, әңгәмә сүздә юк.
Рәхмәт шундый сөйләшү оештырганыгыз өчен. Чынлап торып та күптән бу темаларга сөйләшү кирәк иде. Ниһаять, Тинчурин театры куйган спектакль менә шул сәбәпче булды. Гомумән без шушы спектакльләргә багышлап кына түгел, гомумән даими бу эшне алып барырга тиеш. Бөтенебездә, институтларда, уку йортларында, язучыларда, һәммәбездә без үзебезнең милләтпәрвәр санаган һәрберебез бу Дамир Исхаков һәр көнне, һәр минутта бу тема белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм мин. Шуңа күрә дә бу спектакльне шулай кабул иттем. Мин шатмы дигән сүзләрне мин аныгымын, ул сүзләр мин лексиконда юк. Мин моны чын күңелдән кабул иттем, чөнки яшьләрнең менә шундый авыр темага алынуы үзе бер безнең өчен зур вакыйга. Беренчедән, монда безнең яшьләр композиторда яшь, режиссерда яшь, һәм анда дизайнерлар, менә безнең ул сценографлар дибез, рәссамнар, гомумән бу өлкәдә эшләүче рәссамнар безнең бик сирәк. Рәссамнарыбыз булган чиракта алар театрда эшләмиләр, һәм инде ул дизайнерлар бүгенге көндә театрның аның асылында белмиләр, театрның үзе бер дөнья, һәм аның үзенең закончалыклары бар. Шуңа күрә дә яшь дизайнерларны монда бу чиракта инде Алия Гайнуллинны чакыру шулай ук бик яхшы дип кабул итәм. Һәм инде бу спектакльдә инде дизайн дигәч тарихи дөрестлек һәр вакытта да булырга тиеш. Чөнки бу автор спектакль булса да, монда тарихи дөрестлек иң беренче чиратта ярылып ятарга тиеш. Һәм бу исәптән инде без бөтен аның компонентларына игътибар итәбез. Музыкада ул чагылыш тапты. Хореографияда элементлар белән, конкурс әйберләре белән уйнауда ул безнең гореф-гадәтләр, фольклор элементлары һәммәсе дә театральләшкән иде. Һәм алар чынлап торып та кабул ителәләр. Инде менә сәхнә бизәлешенә килгәндә, дизайнны кабул иткәндә, мин әйтер идем, монда менә динамика миңа җитмәде. Беренчедән дәүләтчелек. Менә Алтын Урда чоры зур дәүләт булган. Һәм монда иң беренче чиратта шушы дәүләтнең казанышларын без инде сәнгати алымнар белән күрсәтү кирәк. Менә без сәхнәдә күзне, мәсәлән, музыканы төшереп калдырсак, хореографияны төшереп калдырсак, мәсәлән, визуаль нигъна дип инде рәсем рәвешендә генә картинаны кабул иткән вакытта без нәрсә күрәбез? Монда мин бүрәнә дип түгел, бу монда багана. Бу монда багана төшенчәсе. Менә безнең төрки дөньядагы, үзебезнең татарда багана дигән төшенчә бар. Һәм шушы багананың ул безнең монда нәрсә күрдек? Җир, күк һәм һавада. Безнең гел уртада асылынып торган нигенә күрдек без. Җирдә алар тормады. Алар тәхеттә дә утырмадылар, тәхетне күрмәдек. Алар гел асылынып кына тордылар менә. Бер тораташ кебек, мин дә тораташ дип кабул иттем моны. Рәссам үзе башак диде инде ул ниләрне, башак образына нигезләнеп төзедем диде. Мин монда башакны күрмәдем, билгеле тораташ образлары. Башак диде. Чөнки төсләре җир белән бәйле бит. Мин шуңа күрә җирне күрергә телим монда. Аларның җиргә нык басып торуларында күрергә телим. Аларның тәхетенең дә көчле булуын күрим. Һәм шул вакытта монда диагональ, ул киртә, ул бер-берлегенә аларны үзгәртеп булмый, ул бер генә төрле итеп бирелгән. Аны бит үзгәртергә Монда башта тематик яктан эштә. Микрофон. Ни өчен ул анда ителә, Ногай җирлегендә бар? Әйе. Менә Тәрҗемәдән чыккан фото. юк, менә без әгәрдә без татар каһарманнары дип саныйбыз бит. Тамышканында Алтын Урда булгачлар. Иргәле дә. Димәк, безнең монда ул әйтә, bütün вакыйга Ногай җирлегендә дип. Әйе, ул текстта бармы? Ниме? Ул бит мишә шулай. Җәмәгать моңа бит тарихи карар кирәк. Менә әгәр дә сез казакларда карасагыз, Идегәй дастанын. Анда чынлап та бөтен җир Ногайлардыкы. Ул бит менә казак кабиләләре өчен Ногай урдасы кичәгән вакытта шул җир шуларны булып күргән. Бу әсәр Ногай урдасы кысасында туган нәрсә. Үзләре чәткәннәр. Бит тарих шәһәрләре киреп карасагыз, анда гел күрәсез. Ногайские татария. Ул татарлар дигән сүз. Ногай урдасының татарлары. Билгеле без аны бу режиссерлык эше. Шамды татар илендә. Гафуитегез, менә мин сезгә этот Идегәйне әйдәгез, нәрсәдән башлана? Текст. Борын үткән заманда Болгар белән Сарайда, Җаек белән Иделдә, Алтын Урда, Ак Урда, Данлы Кыпчак җирендә татардан туган Ногай илендә Туктамыш дигән хан булды. Ил булганда ил булды и так далее. Тәрҗемәче безнең господин Липкин тәрҗемә иткәндә Ногайны беренче планга чыгарды. Безнең Идел белән Сарайны икенче планга күчерде. Менә бу тәрҗемәне кем кабул итте?
Тукай премиясына бергенде экспертизалар ясалгандыр бит инде. Менә шул шул галимнәрдән сорарга тиеш. Без ничек беренче биттә безнең подмена понятий. Чөнки җыйнамада, без куйган җыйнамада дигәндә безнең татарныкында акцент бар, башка булды. Һәм менә бу опять менә Туфанның хаталануы да китә, менә мондый консультантлар һәм хаталы концепция биргән Без сұрау берейін әлі? Сен Юк. Туфан сенің бұл спектакльнің түп мақсаты, сфера задача не? Без башта Фәнзилә ханымга сөз берик. Бұл бит жанлы инде, яры, сіз реклама Әйе, соңыннан ул әйтер башта. Әйе. Мен инде бер кадәр Миләүшә белән килешеп, спектакльгә бәйле, менә минем өчен бар спектакль, бар Идегәй дастаны. Спектакльнең төп асыл максаты, менә асыл максаты ул төп теге лейтмотивы, сюжеты ул әлбәттә үч алу. Әтине үтерделәр, әнине үтерделәр, мин үтерергә тиеш. Менә гел шушы әйбергә килеп җиттек. Ничә кешедән сорадым, нәрсә аңладым? Идегәйне белмәүчеләр дөнья. Әлләсе теге залда Идегәйне белүчеләр тордылар, дисә куядыр, ике кулны кыгынайлар, бер 20-30 кеше булгандыр. Бөтенесе шуны сөйлиләр. Менә анасын шайтып үтергәндә кырал дип бишек ул тегендә өстәмәлеп китте, ул теге бүрәнәләр белән мин мәсәлән менә бу спектакльне мин гомумән үзен спектакльне менә бу сюжетка утыртылганны спектакль буларак мин аны Туфанның табышы дип исәплим. Ләкин Идегәй дастаны алу сәбәпле мин мәсәлән бүген Туфанны бик аклап бетермәс идем, Галимҗан гаепле дип. Аңлатам ни өчен? Чөнки менә бүгенге көндә безне сөендергән, без хәзер эпохаль дип әйтгәндә, менә безнең Камал театрда зур әсәрләргә тотынуны кирәк санап тотына башладылар. Ләкин иң зур проблема татарның, менә без татарча үскән кешеләргә, мәсәлән әйтгәндә, Рамил булсын, Рамис булсын, относительно дип әйтгәндә, относительно Миләүшә, относительно дип кертәбез аны сүгәләр, шуның өчен. Чагыштырма, ул менә килеп маташа. Безнең өчен бик күп җөмләләр алар гап-гади, без аны аңлыйбыз. Чөнки безнең акылыбызда, яшәү рәвешебездә без мифологик катламнарны, біз аларны безгә ул бик гади. Менә татарча тәрбияләнмичә татар мөхитендә үсмәгәннәр өчен горизонталь бүрәнә, бура, ул үлем каберлек. Ул безнең өчен каберлек. Ник йөрисең бу буралар дип мин мәшеп килдем. Аннары аңладым. Бездә уйлап утырдым аны. Әлбәттә бура, чөнки мест. Чөнки тәхет юк. Үтерәсе генә бит, үтерәсе бар бит әле мест. Тегегә утыра. Ләкин Туфанның белмәве татарның менә мин инде нидә дә таяны ноктасында да Туфанның теге татарча булмаган җөмләләр белән җавап биргәннән соң котышкыч борчылып кайтам, әйтәм, Ходаем, инде бик татар рухы сеңмәгән икенче театрыбызга да шушындый режиссер килгән дип. Мин менә монда инде мин Туфанны кимсетәсем килми, ләкин бүгенге көндә менә без шундый җәмгыятьтә яшибез, безгә шул кадәр зур җәмгыять үзе менә чыгу юлын эзләү процессында бит без. Безнең милләт кенә түгел, гомумән дөнья чыгу юлын эзли. Тарихны бузып. Без менә бу очракта, ләкин татар өчен әлбәттә без шуңа күрә Идегәйгә тотынганга без сөендек, ләкин без аны шундый итеп бирергә тиеш идек. Монда бәлки кабулангандыр, бәлки ул 23 елның декабрь айында Дастан елын тәмамланган вакытта зур премьера булырга тиеш булгандыр. Чөнки теләсә кайсы Дастанга тотынасың икән, андагы мифологик катлам белән тарихи катлам, анда сүзлек өстенә сүзлек. Һәрбер ханның исеме тик торганда гына тегесенә бу исемдә, монсына бу исемне бирелмәгән, аның бар тарихи җирлеге. Аның үстә бар тарихи җирлектә ул исемдә аның, сез дөрес әйтәсез, Ханбикә ханша дип әйтәбез икән. Аның бит җирияләре ул аны шушындый итеп, нине генә укып карагыз, сүзлеген генә нинең Нәкыяганың. Әлендә ачылып бетмәгән улаларны аның өчен ул табигый булганнар, безнең өчен ни табигый түгел. Безнең бу татар тәрбиясе алган, татарча үскән, әби белән, ышанулары белән бергә буталып шушында үскән миңа да анда туп әйбер миңа аңлашылмый. Шуңа күрә мин үзем исәплим. Алынырга кирәк, алынасыз. Мөхаҗирләрдә дә кытышкыч хаталар булды мифологик катламга кергәндә. Туфрак белән буталып беттеләр. Җылатмагыз. Бу ни өчен мин шуңа күрә әйтәм, сез менә бүгенге көндә нишләтәсең, мәктәбебез юк дәрәҗәсендә, ләкин театрыбыз бар. Шыгырым тулы зал бит. Һава җитми, тирләдем, пештем. Тинчурин театрының проблемасы бар, ләкин бит халык шып та итмеш утыра. Мохтаҗлык.
Muhtaçlığı var. Biz bir tane akılına men singdiremiz. Birinci şiratda totarga singdiremiz. Mine şuna göre min mesela bugün cevaplılıkla tufandan olmaz idim. Cevaplılıkla birgine artistan da olmaz idim. Çünkü artistlerin min bilem tatap bitirgen artistler var. Onlarga ol Erik Hafizovlarga, Piskunovlarga, bu mifoloid katlamlarına mine bu rejissörünün şok di jingil korağı. Min özüm şolay deb eseplayım. Bunda siz teatrın işki dünyasını bilmeyen arkadaşlar. Şulaydır belki. Artistli bir grup kurtardınız. Allah güçlü olsun. Elbette artistler söylüyorlardan min mesela neyindir bir türlü idegey mena şunun kadar miskin bir türlü elden idi ütük güne bir ütük şahıs buldu. Ol gayretli. Kadar bir çıktı. Piskunov çıktı. Sırada mı bu mizanscenada? Doğru. Yerligi, doğuşu. Elbette. Yok çıktı sırada. Soru şeklinde gene. Başlar var. Mene şu. Sorular şeklinde gene. Ama bir afişasında var işlemler var. Mene min bir güneş bilen fikrimni soňky jümlemini aýdym. Min elbette intertatga min big rahmetli. Ol big eýbet. Min mesela özüm mында indi aýtam işin rejissör bolarak super rejissör dep esepleýim. Lekin mene bu milletke kirige beýle. Mene mundy işleşler kirek. Eger de indi intertat özüniň jiňilkesini alyp, bu zalda bizgine tögül tagyn kimlerde bolup, şuşlay dep tekşire turgan bolsak, spektaklni koygandan soň bolsa da bolsun, ol kirek. Ol bizning işin kirek. Hem de şuluk vaqtda eligde bayağı bir jümle jigitler siz yüzük qoşu. Mine sizin fikrinizni kuvvetlep aytayım hele. 100 yıllık Galimcan İbrahim yetekçiliginde Gali Rahimler bilen birge bir üzek idi. Üzek edebi tenkit bolsunmanda, yana eser çıgamanda, yana spektakl koyulama, yana etik jir sanatında bir eser tuğamı. Bütünüsü olar tenkiti yüzlüğüne. Matur etip şileş engeme kırıp. Bana şu susturda aytı. Çünkü bizden hazır şu engemeler yok. Biz özümüzde muhtaç. Hem elbette bizni tınlavçılar şayet inşallah bulur bitinde. Bulağını işlemişsiniz. Cemaat zamanında Galiaskar Kamal Tiyatrında halkara zor afişalar bilen şu spektaklga bağışlangan fikir alışu deyip zor konferensiyalar spektakldan soň uyuştura turgan bolganlar maksız türlü katlamlar için daimi bola turgan bolganym. Hem indi bu hesaptan bütün bizning de ol fikir yankırады, yaşlar alınganına hoplayız. Ama munda tirantin İranı, şıqanaqlarını tirantin İranı kerek. Bu bitini 41-nji yılda koyulgan spektakl tugul, ama şul şurda da bulgan materiallarını, arxeologik materiallarını, muzeydagi bulgan kıbılçıklarını jiyip, özlerinçe şunday zor spektakl 41-nji yılda koyulgan, şunday boy ziynetli, bugünkü günde onda şulduk detalllarda bulmasqa mümkün. Matur boyaslardagi bilbalı, ama olun Tuktamaş için, aktörler için, özlerin han itip his iter için ana bit şapka kirek. Hanın anın bit özünün atributları var. Ol bir güneş görünüp çıksın. Ama ondan sonra salganda Karolir'de Shakespeare ne için Karolir nesiz kala, taşsız kala. O bir bilgi. Mene şu bilgiler tahit obrazı hem onların atributları. Han bit yap. Hatın kızların baş kiyimi var, ayıratlarda yok. Hem indi onların İngilizce hareketlerini gösterip kirek. Hudожник, ben onun bilen fikir alıştım. Ol şu kadar dürüst anın ise qaraştı. Bu spektakldagi eskizleri, şunday eybet eskizleri filtr kullanıp, ondagi şu katı jostki dibetinin dizaynını kuatlab, şu stilde onun kostyumlarının eskizlerinden akşılıyor. O tiyatr alımlarını da yaxşı bile. Ama mında şu boyluğunu gösterdi jetmedi. İkinci çıktı bizim obraz şaq temir şaqtı. Ol bit gadi onda temirde tugul, ama şunday boyluq edi, görsetildi. Boşta o kirek belkim. Yoki soňundan kirekdir. Mene şu detaller da bizning ol bilgi önünde signal bire, tamaşaçıga signal bire. Bu şu şurunu gösterdi. Babanın boyluğunu gösterdi. Hem indi bütün bizning kazanışlarını gösterdi, bütün boyluğunu gösterdi. Bu mesele özgertip bolmayy hazır. Ne için 44-nji yılda 44-nji yılda mene özümizge sırao. Gapoytykdan beri bu tendersin, değil mi? 44-nji yılda bizge ruhsat etmediler, değil mi? Federal Özek tarafından soğuş hali bara. İlk Vatan Soğuşu. Bizge ruhsat etmediler. Altın Orda'nın tarihini öğrenirken. Ne için?
Үзебезгә сорау биргәч. Темага безнең язылып торган китап бар, Исмаилов белән тиздән бәлки язып бетербез, шуннан күрерсез. Куркалар безнең үзебезнең, ни өчен без куркак? Чөнки безнең үзебезнең әлбәттә шулай. Без куркалар. Кеше белән генә әйтим инде диде. Туфанга сөз бергәнче бер-ике нәрсә әйтмеш булмый монда. Җәмәгатендә безнең бер зур кемчелек бар, ул милләт буларак. Безнең республикада экспертлар да эшли белмиләр. Ул электән килгән нәрсә. Һәрбер чиновник уйлый, ул бит нәрсәне беләм дип, шундыйда монда бит башта кирәк булган экспертларны җыеп, бик әйбәтләп сөйләшүләр алып барырга. Ул теге безнең 40 минут килеп сөйләү бит эшнең башы гына, анда бит бер атна утырырга кирәк, әзрәк нәрсә булса аңлый башлау өчен. Дөрес әйткән вакытта моны аңлаучы галимнәр Татарстанда күп түгел, әмма бар. Менә күренә бит, без аңлаткан булсак, кайбер нәрсәләрне режиссер аңлаган булыр. Ул нәрсә юк кызганычка каршы. Менә мин уйлыйм, алга таба моңа игътибар итәргә кирәк. Бу безнең кемчелек билгеле. Яһудлар булсалар билгеле бер ай сөйләшәләр, бездә юк инде ул. Икенчесе менә бу кызганыч дип әйтәм мин. Мин Кәрим Тинчурин театрында күрдем, моның икән техник яктан оснащениесе нулга якын. Тавышлар начар ишетелә. Теге катлаулырак видео рәте гомумән чыгарып булмаганда, анда бит әгәрдә ул нормаль театр булса, анда сугыш сценаларын чыгарып булыр, аның каршында ике сугышчы җитә, теге артта затник булган вакытта. Монда нәрсә бөтенләй юк. Ул теге әйдән сценасы гына, ул бит дәрес әйткәндә татарча пуштяк дигән сүз генә. Менә аннан соң билгеле менә бу шул нәрсәләр булмагач, монда теге тозан тоздыру гына килеп чыга. Ул бит шулай әйбәт түгел шундыйда. Күпме тозан сибәргә була. Мин уйлыйм, бу нәрсә театрның оснащениесе турында яңадан уйларга кирәк. Мин ишеттем инде, аның бинасы бик әйбәт түгел дигәнлеген ишеткәнем бар. Димәк, монда нык уйлыйсы әйбер бар, бусы Мәдәният министрлыгы уйларга тиеш бу нәрсәләр турында. Оснащениене ясарга кирәк, буның артыннан йөрергә кирәк. Шуннан башка барып чыкмый. Тагы менә чыккан вакытта минем янга килде җырчы Миңгол абай. Ул әйтте, Дамирды, минем белән киңәшсәләр, мин буларга аңлатырмын, ничек итеп музыканы башкарырга. Мин бит музыкант булмагач шулай бер аңлатып бетермимдер. Әмма бер нәрсәне сиздем. Менә теге табак белән җырлау 6 еллар өчен аны катышкыч энергия итеп була, әгәр дә дөрес башкарсаң. Монда без күргән ул бик шундый зәгыйф кенә бер нәрсә иде, барыбер яңалык инде, но зәгыйф кенә нәрсә. Шуңа күрә ул якларында уйларга кирәк, бит барып чыксын өчен. Бусы билгеле режиссерның да гаебе дип уйлыйм мин, алга та бу турыда кемчелекләрне битергә кирәк. Куйдыгыз монда бит инде бу сәхнәдә карап булатны куйдылар. Анда экранда бөтен нәрсә булды. То есть шул театр көче белән ясалган әйбер бит инде, шул артистлар белән техника җитте бит ул чакта. Шурны шулай матур итеп күрсәтергә. Аңа зур рәхмәт. Менә Илнурга гына сүз әйтиктән күптән сорап утыра. Туфанга сүз бирәбез. Линиясы монда әйттек, бер генә идегейнең ушалуы. Бараймы? Шын барлыкта әлбәттә ушалу белән тарихка бернинди карамый. Менә аны дастанда ничек алым куйганнар? Котлыкыя әтисе, әлбәттә ул тарих шәхес түгел, тарихка бернинди карашы юк. Әмма дастанда бу әдәби алым белән менә шулай күрсәтелә. Ул анда каһарман итеп күрсәтелгән, шынында. Аның үтерү менән итү, ул бит символик әйбер, менә фитнәне бетерү. Ни өчен башта кит бетер аларны, аннан соң шакмагыш белән яндырды. Фитнәне бетер, сатуны бетер. Чөнки Туктамыш нинди хәлдә килә, Дамир абый әйтәме? Җимерелеш вакытында берләштерә илне. Шуңа күрә бу әйберләр илне сатуга каршы. Бу сюжет минемчә, мәсәлән, шулай бик дөрес акцент белән бирелмәгән. Аннан соң менә Нурадын мәсьәләсе куелды. Нурадын буенча менә мин да карыйм. Һәр җөмләне алсаң, идегәйне шул хәтле ачып бирә торган әйберләр бар. Дастан ни өчен бу әйберләр күрсәтә? Идегәйнең бәхет тапмаганын күрсәтә. Беренчедән, бөтен күтәргән ханнары аңа каршы чыккан. Икенчесе, балалары белән проблема, хәтта сугышалар. Менә Нурадын бер китте Тимергә, бер китте Нигәйме. Ул хәтле көчле алымнар. Буларны куйган булсак, идегәйне күп кырлы шәхес итеп күрсәтеп булыр иде, трагедик шәхес итеп күрсәтеп булыр иде. Ягъни бу, мәсәлән, белмим, идегәй ашылмаган дип әйтәм инде буны да. Хәтта ул белмим, ничектер бер нәрсә әйтәм әле, бик әһәмиятле нәрсә хәзер. Нуретдин ни өчен тәхеткә претензия белдерә?
Әгәр дә Юсупов князьләрнең карасагы шәҗәрәсе, алар шунда селтән бит. Аларның шәҗәрәсе Мөхәммәд пәйгамбәргә барып тоташа, халифләргә. Димәк, мин шундый фикергә килдем үзем. Кайсыдыр заманда бәлки идегә үзе ул сәйетләрдән чыккан хатынга әйләнгән булган. И аларның барлыкка ки вакытта мусламанлык бит көчәйеп кенә килгән вакыт. Аларның барлыкка килгән бик зур шәҗәрәләре һәм бик бөек шәхесләргә тоташулары. Нуретдин моны белгән, чөнки аның турында ешкына язалар, ул исламны көчәйткән дигән сүзләр бар. Димәк, уларны белгән, менә шул якка китереп чыгарган үзенең тәхеткә отырырга мөмкинлеген. Шыңгызый булмаса да, ул әһәмиятле бер. Яхшы, без Туфанга сөз бирек инде. Аңа беренчедән минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә ул үзенең теге тәнкыйтьлисләрен белеп килде. Шушындый хыяллык өчен һәм бу Башкалар килмәс иде. Башкалар килмәс. Безнең консультантыбыз мәсәлән килүдән курыкты, баш тартты, ә менә Туфан килде. Рәхмәт һәм бирелгән сорауларга тәнкыйтькә җавабың. Бик зур рәхмәт. Шундый җыелыш инде безнең теге бик ниндидер фикерләр, әйбәт фикерләр ишеттем мин. Әмма икенче яктан теге мин үз тәҗрибәдән әйтә алам инде, ниндидер зур әйберләрне куярга бик авыр беренчедән. Мәсәлән, мин тузда куйган идем Достоевскийны «Бесы» дигән романны. Анда ничек булды инде? 2 көн премьера үткәч инде, аннары миңа Зафлит шалтырата, әйтә, менә укып чыгарга теләк туган иде, менә синең спектакльдан соң бөтен библиотекаларга шалтыратам, Достоевский бетте, «Бес». Алып бетерделәр. Менә шундый әйбер булса, теге спектакльне кеше карый, мәсәлән, зур ниндидер әдәби текст, аннары шул текстны алырга, укып чыгарга, яңадан укып чыгарга, теге теләк туса, ул уже җиңү дип әйтә алам мин. Менә күп кенә кешеләр монда утырган кешеләр инде шул текстны яңадан укып чыктылар, карадылар. Минемчә теге ул бик актуаль текст. Икенче яктан теге һәр төрки халыкның инде үз идеяе бар. Менә мәсәлән, шул Александр Назаров, сез әйткән Александр Назаров миңа китап җибәргән иде. Ул 1931 елда чыккан. Ул атала «Песни и танцы крымских татар» дип. Анда менә былины бар. Былинның исеме «Былина о Эдыгее, сыне казненного Тухтамыша, ханского сокольника, отомстивший за смерть отца призывом Тамерлана» дип аталау. Кырымнарның дастаннары да бар, аны ратлы бастырган. Ансы бар, Әмма миңа иң мөһим әйбер минемчә теге аның Идегәйнең әтисенең анда монологы бар. Ул әйтә ханга, ул бит теге аның якын кешесе Сокольник. Ул аңа шин әйберне әйтә инде. Ул теге синең илең тарала, беркемгә дә сиңа салым түләми, налоги не плати, да. Ул әйтә шулай бөтен әйберләрне әйтеп чыга шул ханга. Шин барлыкны әйтә. Илдә шундый ил җимерелә дип. Шуңа күрә ул шул сүзләр өчен аны үтерә инде. Ул теге беренче теге аңа шынлыкны әйткән кеше инде. Шуңа күрә аның ул теге Идегәй бит ул әтисе үтергән өчен түгел, аның теге шин барлыкны әйткән өчен үтерүе. Шуңа күрә ул Идегәйне карасак, менә сюжетта да без аны кулландык. Идегәй нәрсә эшли Туктамышны үтергәчтән? Менә бу илне баланска китерә. Кулларны азат итә. Ул менә монда анда текстта шундый әйберләр бар. Менә аны укып карасак, анда ул бар. Шуңа күрә бу бит тарихта мондый нәрсәләр юк. Шуңа күрә тарихи әсәрне укымыштыр, монда трактатлар биреп булмый гомумән дигән. Хәтта менә ялгыш караш ул, анда бит Идегәй дастанында
Кытлыкия ни өчен туктамышка каршы чыккан әйтә. Минем илне Идернең бер ягыннан икенче ягына күчерде. Без шунда вакытта доходларны югалтык ди. Ул бит Идегәй Мангытларның Идегәй кабиләсенең туган җире бөтенләй башка җирдә. Алар Җаек бассейнының көньякта аларның башта яшәгән урыннары. Туктамыш аларны теге якка чыгарган, шуңа күрә алар традицион юлларын югалтканнар. Кытлыкияның булган ханга карата претензияләре. Менә хәзер текстны укып карасак, менә мәсәлән автор нәрсә әйтә Туктамышны үтергәннән соң. Яр салдырды калагай диге, яр салдырды талагай диге, Туктамышның сансыз кыл барын югын җидерде, җыеп азат кылдырды. Угылынны сатуга бөтенләй шик кылдырды. Кисмә сары алтын кисеп шара кылдырды. Идел йортны җидерде, өлкән бер туй кылдырды. Һәм башка әйберләр инде әйтәләр. Акытлыкы нәрсә әйтә мондай Туктамышка. Хәзер карыйбыз. Ул вот Идегәйдә шулай Шура дигән сүз. Әмма шура ул гади кыл түгел, ул вассал дигән сүз шундыкта. Идегәй түгел. Мин өстән дип әйтәм. Туфан Менә хәзер таптым. Әйтмәк бездән хания, ишетмәк сездән хания, җир уртасы Күктүбәдә ак сарай, шушы сарай калада дүр дәрваза бар иде, икәве бикле булганда, икәве ачык икәндер. Берсеннән килгән караван берсеннән чыгып китә алмый, бөҗрасы бөтен алкада буралып үтәр икәндер. Йортса юлны киң булып, ятса җир киң булып, җир аман икәндә, үзе бинең заманы илдәр Фәрван икән дә закаттан алган закаты, казнасыннан казнасы, үзе бинең сансыз мал, үзе дә булмас икән дә, сансыз алтын бу казна, гомер бетмәс икән дә. Безнең көнгә килгәндә, ул да җитмәс икән дә. Били белсәң ханиям кимемәс дәүләт бу иде, алтын урда агырда, 60 чырта юл иде, Идегәйнең индегезнең көнендә карван дөя килә алмый, капкадан керә алмый, һәм башкалар шулай әйтә бит ул теге чынбарлыкны әйтә. Аның Идегәйнең әтисе менә шул дастаннан алынган әйберләр бит ул. Мондан ясың күчкәне бездән бәхет киткәне. Куйганнар бит менә нинди бурыч куелды сезгә дип. Җәмәгать минем плес кирәм хәзер. Шундый бит Идегәйнең тарихи әтисе бөтенләй башка шәхес. Аның исеме Балтышак бей. Ул күрлекле урын тоткан үз вакытында, бәкләре бәк булган Орысханда. Шуңа күрә монда менә ни өчен аны аңа шушындый исем биргәннәр? Ул турыда уйланасы бар. Ул була гади генә әйбер түгел. Менә бу Кытлыкия һәм ислам кыягында ниләрдә карасаң әгәр дә анда дин әһелләре килеп чыга. Мин менә хәтта Илнурда сөйләштем, ул хатыннар ягыннан туганлык бирелми икән монда дигән. Нәрсәдә килеп чыгарга мөмкин инде. Шуңа күрә монда уйласа әйберләр бик күп. Аны менә булай гына текстны тиз генә укып чыгып кына, шунда ук аны әйләндереп Менә Рамин Шамгазулланың митине сорау булды. Менә нинди бурыч куелган иде? Бәлки теге шул сорауга кыска гына җавап бирерсез. Минемчә Идегәй ул каһарман, ул шундый, минемчә ул зур герой. Кайбер кешеләр әйтәләр инде ул теге алтын урданы тараткан кеше минемчә теге ул аның инде Асылда әйткән теге әйбере инде илне җыю, илне үз халкын теге азат итү, шуңа күрә менә шул әйбер белән яшәүче кеше инде ул һәм теге Мин сыра бер сүз әйтим, кемнән азат итә? Менә синең башта Мамутрак кемнән Дөрес әйткәндә тамырдан ялгыш фикер. Идегәйнең образын аңламау. Ул бит аның нияте изге булган. Но барбит шуны әйтү, тамукка юл изге ниятләр белән түшәлгән дигән. Менә аның нәкъ шул изге ниятләре тамукка илткән дигән алтын орданы. Кемнән азат итә Минемчә теге ансын монда әйтеп булмастыр, шуңа күрә теге Ядалардан рабочий классына, рабочий классына азат итә. Менә бит природа үзенең ханы. Саткан нәсле, әтисе саткан, сатлык җан бетерелгән. Тарихта да бу бар.
Zor керек илен жимірді. Mesela Evliya Çelebi'ne olmasa, Evliya Çelebi'ydi. Мен де ислам дүниясын йөрүдүм. Менә Алтын Урданың баш каласы сарай харабелерин күргәч, мен де шуны аңладым ди. Мондый биналар бер ислам дөньясында, Ближний Востокта юктай. Кызганычка каршы бу илне Тимур җимереп, калкын яндырып, башларыннан башнялар төзегән ди. Әүлия Чәләби. Аннан соң Казан ханлыгында Шакгали ни өчен утырмый беләсеңме? Теләмиләр, каршылар. Чөнки Тимур Котлык нәселеннән Идегәй белән бергә килгән, илен саткан. Хәтта урыс җиренә хезмәткә күчкән. Менә Дамир абый яхшы белә, Кадыр Алибекта да бараймы? Касым ханлыгында Крымнан, Хаҗитар ханнан, Казаннан чыккан элита корпорация службалары һәм Нугайдан килгәннәр белән бер-берсендә душман, хәтта Кадыр Алибек жалоб яза. Минем дә килде бер службалы татар. Әниемне сүкте, хатынымны сүкте. Ну, әйткән инде матур сүзләр белән. Ни өчен? Идегәй нәселесең. Теге яктан. Төшенегез, 17нче гасыр һаман сүгәләр Идегәй нәселен. Сатлык жаннар дип сүгәләр. Юк, ни өчен халык аны каһарман дип ни өчен Туктамыш дип атамаган мәсәлән аны. Идегәй дип теге Дастан чыккан булса, ул Туктамыш Идегәй дигән чыккан булыр иде. Безнең мираска да 20 диләр, бәлки күбрәктер. Мин заманда кирип укыраган инде. Аның өлешләрендә күбесендә Туктамыш һәм Идегәй, Идегәй һәм Туктамыш, Идегәй һәм Мурадын бара. Идегәй ул безгә Казакта да Идегәй түгел, Идегәй. Ул просто предложенный. Монда Идегәй белый пушистый түгел. Идегәй образы аша бу нейне Дастанны чыгарганнар. Менә Дамир абый әйтте бит, тыңламадыгызмы аны? Алтын Урданың җимерелеп, авыр хәлләрендә булган ситуацияны трагедик бер шәхес аша бик күп ниле Идегәй илне җимерә, душманны алып килә. Соңыннан тырыша яңадан берләштереп карарга. То есть Идегәйне бүлеп карарга кирәк. Менә шушы ситуацияны аңлата, Дастан аңлата. Монда син Бодай бинең диалогын кара, дөнья фитнәсе Идегәйне алып килмәдеңме? Тимурны алып килеп илне җимертермәдеңме ди. Аннан соң Мурадым белән булган сугышларында кара, теге раз инде Шыңгызиларга чыктым, Дамир абый әйтте бит менә, моны мине ханга тахет куйды. Бәхетсез икәнен Идегәйнең күрсәтә. Идегәйнең менә Рамил Тухватуллин да әйтте бит, но Идегәй бәхетсез, бәхет тапмады, илен сатты, соңыннан тырышып карады, сатты, бәхетсез бер кеше. Һәм исторический память дигән бер термин бар, без аны бик әйтәбез. Анда Идегәй бер җирдә дә миңа күрсәтә алмасын, что бу положительный фигура. Рәхмәт. Минемчә, мин текстка карыйм, күрәм, Идегәйнең әтисе шул сүзләрне әйтә. Теге синең Туктамышка синең илең җимерелә, син үзең күрмисең мәллә дип шул сүзләр бар. Шуңа күрә мин шул сүзләргә таянып инде. Теге ханга туп-туры әйтсә, чынбарлыкны, минемчә ул чынбарлык иде. Чөнки авторның менә Дастанда шулай дип язылган бит. Анда шулай язылмаган. Идегәйнең әтисе шундый теге отрицательный персонаж. Шуңа күрә мин минемчә ул положительный бул трактовка әйбер инде. Кемдер күрә аны положительный, кемдер күрә отрицательный. Мәсәлән, Фауст ул кем өчен ул отрицательный персонаж, кемдер өчен положительный персонаж. Шуңа күрә Идегәйнең әтисе сезнеңчә теге ул отрицательный булса, минем өчен положительный. Ничек анаклардан башка гына булмыймы? Мин Идегәйнең Дастанын алам. Менә укыйм Идегәй Дастаны. Бит кирмәгән бит инде. Нишләп? Галимнәр эшләгән барсы язган. Бөтен нәрсә язган, гафу итегез. Менә Туфанга аңлатып әйтим әле. Менә кайчак аны бит барысында тарихи чыганаклар, алар басылган, барысына таба аласыз. Менә Идегәй Туктамышны үтергәннән соң гел сугышы Туктамышның варислары белән. Анда ничә булар? 7 балай булар. Барысы белән сугышалар. Идегәй үзләргә чыган Идегәйнең нәселләре сугышалар. Һәр сугышта катнаша бер яктан 100-120 мең кеше. Бер яктан, икенче якта шундый. Булар шул сугышларда битте татарны үтереп бетерәләр шунда, ядрәне. Шуннан соң анда кеше дә калмый. Анда әнә 15нче ел орталарында бар инде. Биттен урдада 300 күп кеше калганда, аның бит аның ир дигәне 130-80 мең булгандыр бәлки. Халык бетә. Шуның белән дәүләт юкка чыга.
Менә мин шулай әйтәм, син Тифон хаклысың, әгәр дә Котлыкаяны гына алсаң, әйме? Ә син не диалог ике яклы бит, не карамыйсың? Котлыкаяга Туктамышның әйткән сүзләрен не алмыйсың? Анда көчле түгелмени? Туктамыш ни өчен аны әйтә? Әтеге әйтә, мин Шах Тимиргә сатылсам, бер башымны ике итсәм, сездән ил киткәнне аңлата ди. Ил киткәнне аңлата, чөнки зур группа төзелгән, Бикбулат төзегән. Хәтта 1391 сугышта Туктамыш уратып ала Тимурны. Җимерә, бетте ди, Тимур бетте дигән сүз. Бикбулат уң кулны ала да китә. Төшенә аласыңмы, зурны идегәйләренә бу группасы. Ала да китә, бара сарайны ала, Туктамышның нәселләренең гаиләсен әсир ала, үтерә дә бәлки неләрендә. Тимур, аха, все, мин кешемне куйдым, киттем 1391дә булганымда. Менә бу сатлык жаннар аркасында. Туфан монда бер Туфан дөрес аңларга тиеш буласың. Менә безнең Юк. Мин килешәм тулысы белән. Без менә монда безнең төп максат, менә бу сөйләшүнең төп максаты безнең Туфан дигән режиссерыбыз бар. Безнең төп теләк Туфанны безнең дәүләт театрында төп режиссер булып эшли торган Туфан Имамуддинов дигән режиссерны безнең барыбызның да үстерәсебез килә. Үстерү ул уку, хезмәт, уйлау, киңәшләшү, бару, милләрне кайнату, дулау, кемнәр беләндер тагын фикерләшү, кемнәр беләндер дискуссия керү. Мин шушы минем өчен Без әзербез. Без әзер. Без барыбыз да әзер. Шуңа күрә менә бүгенге сөйләшү, мин инде интернетка бик рәхмәтлемен. Менә барыбызның төп бер максаты бар. Менә Аллага шөкер тотынган Туфан дибез курыкмыйча. Ләкин менә бу сабак дип әйтәсем килми мин моны. Җаваплылык дигән әйбер бар. Менә кирип башта әлбәттә мин теге татар филологы, минем өчен анда кайта укыйсың. Бу сорауың килеп туа да тагын кайтасың. Аннары излисең сүзлекне, аннары излисең бөтен сүзлектә. Менә бу эш ул бит режиссер үзе, миссиясе. Анда булырга тиеш иде. Миссиясе. Бу спектакльнең миссиясе бар менә бүгенге көндә. Теге пафослы дип җөмлә дип карамагыз, аның миссиясе бар. Безнең менә әле генә җан исәпләрне алдык. Шушылай булды, без теге кимүгә таба бара торган милләт бүгенге көндә. Ләкин менә бу миссияне ул кайдадыр гыйбрәттер. Бу гыйбрәтне дә без күрсәтергә тиешбез. Халыкның хәтерендә гыйбрәт дип сөйли торган шәхесләре бар. Кайдадыр монда ниндидер бер көчле бер фикер дә бардыр. Шуңа күрә әлбәттә мин мәсәлән үзем шулай дип исәпләмим инде. Бүгенге сөйләшү ул Рамисыз да әйтсәң инде. Туфанга булсын, без туфансыз каласыбыз килми. Менә мин дә шуны әйтмәкче идем. Безнең бу теге җыелышып чуку итеп кабул итмәсен иде инде моны. Туфан аны тагын бер әйтәм инде, бер чукыдык та киңәш дип әйтәбез дип. Яхшы бер булса тәкъитне һәр кеше үзенә алыр иде дип әйткән Мөхәммәд Мәхтиевнең бар бит инде. Бер төгендә рәм итмәс иде дип. Тагын бер менә зур рәхмәт һәм тагын мин бу сорыйсып килгән иде. Менә консультацияләрнең менә ни дәрәҗәдә ул сезгә, менә сез бит инде киңәштегез, сезгә Галимҗан Гыйльманов артистларның да монда ул кыскартылып бирелгән версиясе, анда аңа актерлар сорау бирәләр, улаларның сорауларына җавап бирә. Менә ни дәрәҗәдә ул сезгә тәэсир итте менә бу спектакльне куйганда, теге акцентларны куйганда. Менә консультация мәсьәләсе ул. Юк, мин Галимҗан абыйны кына әйтәм. Әгәр дә Гөлназ Бадретдин булмаса, мин аны белмәсәм, мин ул бармаганда булыр. Мин анда совершенно случайно рәктем, консультант буларак. Монда алдан уйланылган консультация системасы булмаган, просто күренеп тора. Әдәби бүлек мөдире бар. Аны обычно запылет. Башка театрларда чыгып переписка Аны мин әйтәм, Гөлназ Бадретдин минем белән августта сөйләшкәч, ул тәкъдим ясады, презентация уздырыгыз дип. Мин әйттем, 3 айда әзерләнгән спектакль түгел. Шунда мин әйттем, сез Накый Сәнбәтнең фәнни мәкаләсен кулга алдыгызмы? Аның Совет әдәбиятында вариантын укыдыгызмы комментарийлар белән? Юк ди, кайда ул диде. Мин аңа китапны күрсәттем дә, ул фотога төшерде фәнни мәкаләне. Ләкин мин таяну ноктасында Туфанга сорау биргәч, Туфан әйтте, мин беренче тапкыр моны ишетәм диде. Мин аңладым, что заплиттан бу материал Туфанга лекмәгән, һәм ул даже идегә исеменең мәгънәсен
İsembetçe anlatmağanlar, hem İsembet anda tarihi idegey, halk hatırındaki idegey, nesle bilen ayrılganın, dastan kahramanın nerse ikenin, o anı mene anlatıp bire, hem o ne işin, çünkü bir birinci tapır çıgabız biz, dekada hazırlanabız. O bitinde hücum olduğundan yasavgan ayber. Şunun için, mında bilmeyeyim ne derecede omna eşenlik, benim big zor sorular tudu, çünkü İran'ı bu gerek derecede bulmağın. Ayı, mene biz birinci tapkır okuğanda indi, aktörler bilen de indi, yanda köpkene sorular tudu, gadi tamaşa şağlar mı yok mu çünkü yanda köpkene sözler, ana anlap bulmay, galimler de anlamay kaybır sözlerin indi. Şuna göre mene biz Galim Cenabı bilen kitap kırıştırıştık indi, okudık, kaybır sözlerin tege anın analıklarını tabarga tırışkan idik, çünkü tege gadi tamaşaşı anlasın için, çünkü bu işte alıp barıldı. İdegey turunda indi, anın nişik ol barlıkka kildi, indi anın mağnaları, indi yolları niçik bargan ikenin de tege menimçe aktörlerga bek kızık buldu birinçiden, ikinciden tege ul alarga buluştu menimçe. Saylandı galim tugel. Konsultant ne için yazıcı saylandı? Ne için Galim Cenabı'nı saylandı? Ya anladım. Kaybır biz anlarga tiş birey-birine teatr ул институт түгел, театрның үз тормышы бар, çünkü безнең һәр көнне выездлар бар. Безнең теге атнага 1-2-3 тапкыр без иртән дә уйныйбыз, кичтә уйныйбыз, кич һәр көнне уйныйбыз инде. Атнага 1-2-3 выезд да бар безнең. Шуңа күрә бөтен актерларны җыяр өчен анда безнең бәлки 2 атнага 1 көн була ала. Шуңа күрә бер 5-не җыйсаң 15-не җыймыйча теге шулай ничек эш алып барырга мөмкин, алып бара алмыйбыз. Шуңа күрә теге тулайым җыеп аларны бик авыр хәзер вакытта, чөнки ул процесс теге театральный процесс. Yok, şol sebep çakırdığız değil mi? Hem Менә монда теге Туфан әйтеп китте бит инде Достоевскийның пьесаларын укыганнар дип. Менә мин вот теге статтагы мәгълүматларга караганда идегейгә запрослар арткан, Яндекста идегейне эзләүчеләр саны. Шул сәбәпле менә бу сөйләшү дә кызыксынуны арттырыр. Җәмәгать идегей шундый әсәр ул. Аның тирәсендә шул кадәр көрәш барган, һәм шундый катламнар бар. Аларны истерәп чыга башлаганда ул бер үзенә күрә потрясение булачак. Бу эшнең башыгына килеп чыгар дип уйлыйм алар. 1944-тәге постановлениене бит әйтте, Рамил Кватын сорадым. Аны үзе Сталин керттерә бит. Төшенәсезме? 44-тә әле гарантия юк, немецларны җиңәбез, әйме? Ну, җиңеп киләбез кебек. Әле бит гарантия юк. Әле без ул сугыш вакытында идегейнең нинди нәрсә кирәк инде идегейме? Юк, балалар махсус карар. Әле бер казак галиме идеге язган китабын Маргулан тотып яндыра, безнекеләр Дамировый күбрәк. Әле анда менә Маргулан анда казаклар сугышка вакытта бик адам сугышында. Сталин һәм идеге өчен сугыш башланганнар. Шуңа да карамастан идегене юкка чыгаралар. Шуңа да карамастан. Ул карар Татарстанга гына кагылмаган, бүтән СССРга. Идегейне Алтын Урданы һәм карарны идеге стулысын шукыр һәм Казан ханлыгын өйрәнергә ярамый. Туфанны җибәри geldi. Аның икенче мероприятиягә бар. Безнең вакытыбыз инде шулай ук төгәлләнеп килә. Без бит әйтә сүзләребезне әйттек. Бер генә әйбер менә минем сорыйсым килгән иде. Шушы әйтелгән сүзләрдән Туфан теге безгә инде үпкәләп калмагандыр, һәм ниндидер нәтиҗә ясагандыр, бәлки алдагы постановкаларда ниндидер үзгәрешләр булыр. Тажы барлыкка килер. Безне чакырып ул француз коньяк эчертергә тиеш безгә бу вакытта.
Мин тәнкыйтькә инде гел минем күнеккән минем теге гомер буе монда Казанга кайткач инде гел тәнкыйть шуңа күрә минем теге иммунитет ниндидер әйберләрдән инде. Әмма мин дә иштә беләм, аңлый беләм. Минемчә теге ул хәзерге эшләнгән әйбергә теге өстәмәләр менә кертә башласаң, тагын үзгәртә башласаң күпкә, анда тагын бер 3-4 яки ярты ел киләчәктә ул бит гомер шул бер тамаша белән бетми инде. Анда икенче елларда да ниндидер тарих әйберләрне эшләрбез. Шуңа күрә анда инде шул бу кимчелекләрне бетерергә дә мөмкин булыр дип уйлыйм. Шуңа күрә рәхмәт. Олсак Тимир образында. Булларны җимермәгән әсәрдә дә алай. Яхшы. Тамашачы белән эшли, күп кеше агуланып китәме дип беләм. Агулана да анары безнең конференцияны карый да сөйшә сторона. Яхшы. Рәхмәт. Алла барыгызга да Туфанда җибәрәбез. Рәхмәт барыгызга да килгәнегез өчен.